Сәлеметсез, хөрмәтле тамашачылар. Сез Мейдан каналында лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Һәм бүген аны мин, Эльвира Хамматова алып барам. Яңа елның беренче эш атнасы артта калды. Инде арыгансыздыр, шуңа күрә безнең белән бергә хит парадны карап ял итәргә тәкъдим итәм. Исегезгә төшерәм, яраткан җырыгыз өчен Meydan.tv сайтына кирип тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Яңа ел Шәрифҗановлар гаиләсендә матур бәйрәм белән башланган. Уллары Минтимергә 3 яшь тулган. Безнең бәхетле әтияне иткән җимешебез дәү сау-сәламәт бул дип язган Гөлнар Шәрифҗанова улына. Без дә Минтимерне туган көне белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Әтиянесенең куанышы, горурлыгы булып үссен. Без тормышта гел нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тәшенең кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирда әйдә чәйник тапшыруы. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фатхетдинов. Каршы алыгыз. Мен бик популяр артист, ижади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит, бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде, деме? Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бүтәнесе дә бер төсле. Siz minne küləş что ли, мен аңламын. Шулай бит инде. Әйдә чәйнәп торма мин. Сез гаилә психологы тырыштыгыз каршы. Тынычланыгыз. Әйтегез әле, Радик, кем ул аранжировщик? Кем? Мухин? Марат Мухин. Ихтибар экранга. Шалтыратам, трубкасын алмай. Студиясына бардым, студиясын ишеге бикле. Вообще менә бер сүз белән генә әйткәндә, менә гарык уже. Студиябызның икенче кунагы, каршы алыгыз. Рәхим итегез. Мин кайчандыр 25 елга түзләп башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК моң торак комплексыннан 6 ел буе шлоктам әлдә тапшырмадылар. Билгеле бер чыганакларга ышансаң, застройщик Саматов уятсыз һаманда кашып йөри. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булдым инде мин. Хираттагы кунагыбызны каршы алыйк. Әйдәгез чәйник. Минем Аллага шөкер барда яхшы. Мин артиста түгел, фатирымда бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим. Хатынымның узак итеп җыенганын көтеп яшим. Һәр көнне бит ул. Көндез, иртән, кич, көттерә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгез, ул килеп җиткәнче берничә репортаж карап үтик. Шундай көтті арып бітті. Һәр түн сайын бір абымнан сені сұрап йоклап кеттім. Мин бит сені шундай көттім. Мен ялгыштым, мен қап кидім. Сен шыққаншы юлларыма, ятларны сен дия идім. Мин бит сені шундай көттім. Мен ялгыштым, мен қап кидім. Сен шыққаншы юлларыма,
арып біттім. Her gün sayın bir abımdan Seni sırap yıklap gittim. Min bit seni şunday küttüm, küttüm, küttüm. Мен ялгыштым, мен кат кийдим, кийдим, кийдим. Сен чыкканчы юлларыма, арыма, арыма. Ятларны сен дие идим. Мин бит сени шундай күттім, күттім, күттім. Мен ялгыштым, мен кат кийдим, кийдим, кийдим. Сен чыкканчы юлларыма, арыма, арыма. Ятларны сен дие идим. Мин сені күттім. Хит парадны Анастасия Макарованың «Оныта алмыйм» жыры дәвам итә. Мин бу жырга йөрәгемнең бер өлешен салдым. Жыр күпләрнең күңеленә хуш килер дип өметләнәм, диде ул. Клипка килгәндә, нәрсәгә генә алынсак та, ул хезмәт һәр вакыт матур килеп чыга, яхшы нәтиҗә бирә, диде Настя. Я писал бы тебе о Марсе, об Атлантиде, и как ноги обвил зеленый противный ил, и о том, как тебя, конечно же, ненавидел, если бы не любил. Ул да тик сине яратыр, бетмәс бу янып көю. Авыр ләкин бу дөньяда чын күңелеңне сөю. Син башкага кагылырсың, назлы сүзләр әйтерсең. Сиңа гашык бу җанымны, миңа соң нишләтәсең? Бәхетме соң бу хисләрем, сынавыммы күкләрдән? Нигә соң шул кадәр авыр? Оныта алмыйм күптәннән, оныта алмыйм күптәннән, оныта алмыйм күптәннән. Ул да тик сине яратыр, бетмәс бу янып көю. Нигә соң шул кадәр авыр, чын күңелеңне сөю. Син башкага кагылырсың, назлы сүзләр әйтерсең. Сиңа гашык бу җанымны, миңа соң нишләтәсең? Бәхетме соң бу хисләрем, сынавыммы күкләрдән? Нигә соң шул кадәр авыр? Оныта алмыйм күптәннән. Бәхетме соң бу хисләрем, сынавыммы күкләрдән? Нигә соң шул кадәр авыр? Оныта алмыйм күптәннән, оныта алмыйм күптәннән, оныта алмыйм күптәннән. Ландыш Нигъмәтҗановның улы Әнвәр белән кызы Ләйлә әтиән өйләрендә уздыра.
Ландыш әлі бірсінің, әлі икенчісінің жырлаганын видеоға түсіріп, Инстаграмға қоя. Шунысы сейіндіре, Ландышның балалары халық жырларында яратып жырлы. Міне ишмасам шын Тоттар ғайлесі. Безнең матур бары диләр, сакланырлык сез диләр, туры киләсең миңа. Чәчәкләргә күмәсең, кулларыңда йөртәсең, гашыйк булдым мине сиңа. Бишай инде көткәнгә, сөюемнән кигәнгә. Бер сорау бер ший, күткәннән бер ший. Кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдадың, миңа бүләк итәрсең. Кайчан инде мин иң матур туй күлмәген киярмен. Кайчан инде дус кызларны көнләштереп үтәрмен. Гомерләр узып бара, тормышта үтеп бара, 10 ел инде яшибез. Сөйгәнем дип әйтәсең, бүләкләргә күмәсең, матур тормыш итәбез. Балалар үсеп бара, яшьлегем үтеп бара. Шул ук бер сорау, күктәнге сорау. Кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдадың, миңа бүләк итәрсең. Кайчан инде мин иң матур туй күлмәген киярмен. Кайчан инде дус кызларны көнләштереп үтәрмен. Кайчан, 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 кайчан инде бер тезләнеп миңа тәкъдим ясарсың. Кайчан инде туй балдадың, миңа бүләк итәрсең. Кайчан инде мин иң матур туй күлмәген киярмен. Кайчан инде дус кызларны көнләштереп үтәрмен. Кайчан инде үтәрмен. Диня Валиева бу арада бик җитди эшләр белән йөри. Ул гаиләдә кыерсытылган, җәберләнгән хатын-кызларга ярдәм үзәге ачарга планлаштыра. Максатын авыр тормыш шартларында калган гүзәл затларга бушлай ярдәм күрсәтү диде Диня Валиева. Изге эштә уңышлар гына юлдаш булсын сиңа, Диня. Мин синең сүрәтеңне хыялда тудырдым. Йөрәктән ут алып шифалы төнердем.
Qarashim chaqirdi yiroqqa yiroqqa Xayolim mezgilim jetarmi uzoqqa Ketma xayol ketma ketma dog'larim Yozmashimda nega topilmadi Ketma xayol ketma ketma dog'larim Yozmashimda nega topilmadi Kuttirma kelib chiq yo'lima Shu qadar suv soldim nosina jilima Yaratam deyarman qarshingga yugurib Yashar bor bo'lib baxtga turinib Ketma xayol ketma ketma dog'larim Yozmashimda nega topilmadi Ketma xayol ketma ketma dog'larim Yozmashimda nega topilmadi Ketma xayol ketma ketma dog'larim Yozmashimda nega topilmadi Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар гаиләсендә дә зур бәйрәм булган. Рамиляның әнисе Роза ханымның туган көнен билгеләп үткәннәр алар. Бәйрәмгә Хайретдиновларның яраткан җырчысы Зәйнәп Фәрхәтдинова килеп җырлаган. Мәҗлесне исә Рамил үзем алып бардым ди. Бушка эшләдем дип көлә ул. Sihirledi sirli gözleri Kulağımda işitiler nazlı sözlerin Min bəxtli senin bilen birge şağında Ömürlükə bulşu yanımda İlkəv durmuş yuvarından Barası iğren Ömürlükə
Күңелкәйем мәхәббәт сизә. Йөрәкәем, йөрәкәем, сине тибә. Bir қолыңны әйдә җаным, атлый гел бергә. Минем генә сөйгән ярым, булшы гомергә. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гомерлеккә ярым булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гомерлеккә ярым булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гомерлеккә ярым булып каласы ирек. Икәү тормыш юлларына барасы ирек. Гомерлеккә ярым булып каласы ирек. Гомерлеккә ярым булып каласы ирек. Каласы ирек. Лейсән Гимаеваның төпші қызы Зейнәп тә эшкә ярый башлаган бит. Соң шулай булмый, әнисеннән күреп үсә бит ул. Лейсән кызының камыр җәйгән видеосын социаль шелтәрләргә дә урнаштырган. Зейнәп токмачлы аш пешерә дип язлап куйган дисәң. Менә кайда ул? Чын бәхет. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңнең. Әгәр тойсаң алтын бер төгенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңнең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәклеген йөрәк җылыңның. Әгәр тойсаң шын корышта итеп, син яшәгән гаилә тылыңны. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәшсә якының. Җирдә яшәү рәхәт, бүтәннәргә җылы бирә алса ялкының.
Күпләренең рәхмәт дигән сүзен Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт Әйбәт кеше булсаң әгәр үзең Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт Әйбәт кеше булсаң әгәр үзең Лайыклы хит тапшыруында қонақта популяр жыршы Азат Фазлые. Сәлем Азат, узган туган көннәре белән сине чын күңелдән тәбрик итәбез. Ничек хәлләр, ничек кәефләр? Сәлем Эльвира, сәлем баршагызга да. Рәхмәт бик зур котлауларыгыз өчен. Кәефләр бик әйбәт, Аллага шөкер. Менә ут кебек. Күренеп тора синең энергетикаң безгә дә йогыр кебегрәк. Азат, яңа ел каникуллары гомумән ничегрәк үтте һәм туган көнне кайда уздырдың? Шул турыда бераз гына сөйләп үт әле безгә дә. Инде яңа еллар ничек үтсен? Гаилә белән әлбәттә, бергәләп таблашуырга барып, тәмле ризыклар ашап, берничә килограммга артып, рәхәтләнеп бергәләп гаилә белән уздырдык. Инде туган көнгә килгәндә, мин туган көнне бик яратып бетермим, үземә әйбәт. Шуңа күрә инде мин ул көнне ничәдем соң? Нишләдең? Бер нәрсә дә эшләмәдек бугай. Өйдә Яхшымасам эштә булдым бугай. Эшләп, шулай уздырдым. Менә бит, димәк, яңа елдан ук инде эшләп, рәхәтләнеп, шундый күңел киеренкелеге белән башланган еллар нәтиҗәле һәм уңышлы булыр дигән өметтә калабыз. Амин шулайбыз. Сезнең гаиләдә гомумән бүләкләр бирешү дигән нәрсә бармы? Син бүләкләр алырга яратасыңмы яки бүләк итәргә яратасыңмы? Һәм нинди бүләк сорар идең? Мин ул һәрбер гаиләдә бар дип уйлыйм. Яңа елга инде Кыш бабай чакыру диләр. Әлеге инде Кыш бабай килдеме соң? Кыш бабай бездә тора инде ул мин, ул безнең өйдә яши. Тоныш булыгыз, балаларга карарга ярамый әлеге тапшыруны. Әйе. Балалар да хәзер Кыш бабайга да хатны почтага салмый, минем аркылы гына бирәләр, әле кая барып жүрсез икәнен. Кыш бабай безгә алып бирә бит инде дип мәйтәм, акчасы булса алып бирер, булмаса мәйтәм булмый. Килгәндә мин үзем һәрбер менә кемнәр белән каршы алдык, һәрберсенә бүләк иттем. Махсус 31 көнне тизгенә кибеткә барып, алып, улларыма да, кызыма да, тормыш иптәшем Алсуга да, бергә кашлаган кунакларга да бер нәрсәне бүләк иттем. Миңа бүләк итче булмады. Ишетсеннәр әле үзләре шушыннан. Бу хәлне төзәтергә кирәк. Ничек тә булса. Кыш бабай үзенә бүләк ясый алмый инде. Итекче итексез, шитексез дигән мәкалдән чыгып инде алайса, әйме? Азат, иҗатың турында да бераз гына сөйләп үтәле. Концерт программаң белән тамашачыларны сөендерергә уйлыйсыңмы, юкмы? Һәм гомумән концерт программасында нәрсәгә басым ясыйсың син? Концертлар инде ул безнең күчерелеп килде. Белмим инде теге Худайны амин дигән вакыттан туры килеп инде ул концертлар булсын иде. Менә хәзер ачылып килә бит инде хәер белән. Алла бирса, инде иҗатка килгәндә, менә хәзер безнең Майдан каналында да яңа җырыбыз чыгачак. Алла бирса, дөнья күрер дип уйлыйбыз. Клип төшердек, бик тә матур әйбәт. Шундый мәгънәле җырыбыз, Алсу белән дуэт. Һәм инде үземнең сольный яңа җырыма да онытылмасын дигән җырга клип төшерергә җыенам. Алла бирса, җырлыйбыз. Әлбәттә инде Алсуның кечкенә балында карыйсы килә, әлегә кыз булгачтан инде 3нче бала булгач яратасы килә. Шуңа күрә Алла бирса, барбы концертлар белән чыкмыйчы булмас, чыгырбыз. Күңел сырый. Күңел таләп итә, тамашачылар көтә. Сәхнәгә чыгасы килә, менә шул энергетиканы, шул кулчабларын тыгасы килә. Азат, сиңа мин блиц сораштыру үтәргә тәкъдим итәм. Син әзерме? Коя барам инде әзер. Без сиңа сорауларны бирәбез, син кыскача булса да җавап бир, ярыймы? Киттек. Ничәнче елдан сәхнәгә чыктың? 7 яшьтән, кичкенә вакыттан 95 елда. Эстрада якын дустың кем? Бармы ул? Эстрада якын дустым бар. Мин һәрбер артист белән теге аралашып яшим. Андый монсы белән дус түгел дигән бер түгел. Бу иҗатта без коллегалар, шуңа күрә инде Аллага шөкер бер-беребезгә ярдәмләшеп киңәшеп яшибез. Шуның өчен дә хөрмәттә мин син, Азат. Рәхмәт. Нинди спектакльне кат-кат карар идең? Менә минем барасым килә иде. FM ничәле Камал театры, Мәхәббәт FM. Мен дә бара алмыйча калдым. Менә аны карар идем, чөнки Алсу карый алды, мин карый алмадым. Бәхетле булу өчен кешегә нәрсә кирәк дип саныйсың? Барыбыз әйтә торган шул сүз. Сәламәтлек,
Әлбәттә, әйбәт. Якын тирәң тулы булу, гаиләң тулы булу, бер-береңгә ышанышың. Кызың тугач син. Кызым тугач мин бик нык үзгәрдем. Яхшы якка. Җитдиләндең? Җитдиләндем. Сабыррак булырга өйрәндем. Бик зур рәхмәт Азат әңгәмәң өчен. Исән сау булыгыз, таң калат күрешергә насыйп булсын. Рәхмәт, Эльвира. Рәхмәт. Yazmışıma bir de Xuday seni Яшьлек soğumağından uzganda Yaratığın keşi arta bara Mыңлы жырың таңда сузганда Yazlar bulur gelen күңеліме Назың белән мені қараттың Моңсу күзләреңә мин ғашығымын Серле күзләреңне яраттым Yazlar bulur gelen күңеліме Назың белән мені қараттың Моңсу күзләреңә мин ғашығымын Серле күзләреңне яраттым İnləri biz bulsun bizgə terək Yollarımız bulsun gel urtaq Җимеш агачыбыз чәчәк кыймас Тигезлектә гомер без булсак Язлар булыр керәк күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыгымын Серле күзләреңне яраттым Язлар булыр керәк күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыгымын Серле күзләреңне яраттым Yazmışıma rəhmətliyim bugün Бәхет көтем килер көндә дә Безнең сөю мәңге янып торсын Аяктысы булып төнләдә Yazlar булып кердең күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын Серле күзләреңне яраттым Язлар булып кердең күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын Серле күзләреңне яраттым Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын Серле күзләреңне яраттым Руслан Кираметдинов 2022 елга планнары белән уртаклашты. Үткәннәргә кире кайтулар юк. Үткәннәр үткәндә калсын. 2022 елны сәхнә белән ныклап бәйләргә исәп, сезне яңа җырларым, концертларым һәм клипларым белән сөендереп торырмын, диде Руслан. Амин, шулай булсын. Уңышлар гына юлдаш булсын сиңа. Җителәр
birge kitesiz, ni olay itesiz, üzeklerinin igem üzesiz. Sizi qaysı illerden, sizi qaysı jirlerden, soğanmış ağışık tüzesiz. Unutulmaz işten düşer el iske, üzü gözlerini tuğan yolağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Aziz tuğan jirgem, qaytmıysa seni keberden, şit jirlerde ömür itkenler. Gittigiz yaşmisiz, nişikler yaşisiz, nigizlerini başlap gitkenler. Unutulmaz işten düşer el iske, üzü gözlerini tuğan yolağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Sızlanasız miken, muңlanasız miken, xatirelisiz miken jırlarını. Unuttuğuz meni, yuvalttuğuz meni, bizge qaytap turgan yollarını. Unutulmaz işten düşer el iske, üzü gözlerini tuğan yolağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Unutulmaz işten düşer el iske, üzü gözlerini tuğan yolağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız
seleber Tuaşa bulamazsa eğer canımız Kuay terası separi biri Kuay terası seleber Tuaşa bulamazsa eğer canımız Дуслар, лайыклы хитта Чулпан балалар филармониясы ансамбледа катнаша. Һәм бүген безгә балаларның остазы Гөлназ Гафурова белән укучысы Аделина да килде. Сәлам Гөлназ, исәнме Аделина? Сәлам. Сәлам. Ничек хәлләрегез, исән сау гына килеп җиттегезме? Аллаһка шөкер, рәхмәт яусын. Гөлназ, тамашачы сине җырчы буларак белә. Ә хәзер син укытучы да икәнсең әле. Бу эшкә ничегрәк кирип киттең һәм гомумән ансамбль ничегрәк барлыкка килде? Шул турыда бераз гына сөйләп үт әле. Безнең Казан шәһәр филармония сәнгать җитәкчесе Чулпан Закирова миңа мөрәҗәгать итте. Һәм инде үзенең идеялары белән бүлеште. Безнең балалар филармониясы юк әле Казанда. Әйдә, балалар филармониясын җитәклә дип миңа мөрәҗәгать итте. Мин рәхәтләнеп алындым. Һәм инде бүгенге көндә безнең балалар филармония ансамблендә балалар рәхәтләнеп йөри дип уйлыйм. Рәхәтләнеп йөрисезме, Аделина? Әйе. Мен Аделина белән әле әңгәмәбезне соңрак дәвам иттербез. Гөлназ, бүгенге көндә ансамбльдә гомумән күпме бала шөгыльләнә һәм сез кайларда чыгыш ясыйсыз? Шул турыда күбрәк беләсез килә. Бүгенге көндә безнең 27-28 бала ансамбльдә һәм инде ул бик үзенчәлекле. Минемчә, чөнки алар җырлап биеп кенә басып тормыйлар, әле төрле уен коралларында да уйныйлар. Безнең уен коралларда уйнаучылар бар һәм инде җырчыларбыз. Аделина аңлавымча безнең җырчы кызыбыз. Аделина җырчы безнең. Ярый. Аделина, рөхсәт итсәң, мин сиңа да берничә сорау бирер идем. Ел укучысы бәйгесендә күптән түгел генә катнашкансың икән. Уңышларың ничегрәк? Шул турыда бераз гына сөйләп үт әле безгә дә. Мин 129-нчы мәктәптә укыйм һәм ел укучысында мин 2нче урын алдым. Минем классташларым минем белән бик сөенделәр. Мин 5 елләр билгеләренә генә укыйм. Һәм укытучылар мине яраталар, һәм мин аларны яратмаслык түгел шул. Бик тырышлар, укучыларым бик тырышлар һәм инде чыннан да бүгенге көндә төрле конкурсларда катнашалар. Шулай ук менә күптән түгел генә Казахстан да узган конкурста катнашты безнең ансамбль. Шулай ук башка конкурсларда да лауреат булдылар. Гөлназ, гомумән артист балалары да әлеге ансамбльдә бар дип ишеткән идек без. Шул турыда сөйләп үтә алмыйсыңмы? Яртысы артист балалары. Тагын бер сорау бирәм әле, рөхсәт итсәң. Гадәттә 12 тулганын көтә алмыйча балалар яңа ел төнендә йоклап китәләр. Син әлеге яңа елны ничегрәк каршы алдың? Әллә йоклап киттеңме? Юк, миңа кунакка сеңелем һәм энем килде. Без бергәләп уйнадык, күңел ачтык, аннары ашадык һәм салют аттык. Салютлар булгач, бигрәкләр дә күңелле булгандыр. Аделина, Кыш бабай килдеме соң? Әйе. Бүләкләр алып килгәнме? Әйе. Син теләгәнне алып килгәнме? Әйе. Булдырган Кыш бабай. Вәт молодец ичмасам. Мәйдан каналын караучыларга бәлкем нидер матур теләкләрегез бардыр. Юллагыз әле әйдәгез. Мин сезгә уңышлар телим, бер кайчанда авырмаска телим. Бәхетле булыгыз. Бердән булыйк, бергә булыйк һәм инде чыннан да исәнлек, саулык иң мөһиме, калганы булыр. Әйме, Аделина? Рәхмәт, Гөлназ, рәхмәт, Аделина. Кызык, ниндидер менә шундый күңелле әңгәмәгез өчен. Сезнең белән саубулашабыз. Киләсе очрашларга кадәр исән сау булыгыз. Biz uydurgan gül üse, o kirpegin sıyıp babanın jiri ise.
Азалия Валиева әйтүенчә, татар эстрадасында аны Рәнҗетмә җанымны җыры таныткан. Мейдан каналын караучылар бу җырны яхшы хәтерлидер мөгаен. Әлеге җыр мине әйбәт кешеләр белән таныштырды һәм Татарстанда танылырга мөмкинлек бирде ди Азалия. Ә хәзер Азалияның Елмай җырына күчәбез һәм тавышлар бирергә онытмыйбыз. Шақлар була дөньяларда, бәхеткә тулы назлы көннәрдә, күңелне кырып йыртыр төннәрдә, күз яшы туктамаган мәлләрдә. Елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Ауыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Гомер юлын узган чакта дустым, булсын таянырга якын кешең, мәңгелек йорт ишеген син ачарга. Ашыкма достым җирдән китәргә. Елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Шуның белән шул лайыклы хит тапшыруы ахырына якынлашты дуслар. Бер сәгать дәвамында безнең белән булган һәр кайсыгызга зур рәхмәт. Мин Эльвира Хамматова сезнең белән киләсе очрашларга кадәр саубуллашам. Мейдан каналыннан аерылмагыз.